TMTV. Xayrlı kech dostlar, efirda men Diana Tajidinova. Demak, yoshlik taushi topshiruqni boshlarga ham natijalar chiqararga vaqt. Bugun yosh talantlarimiz bilan kitoblar turida сөйләшербез. Kim endi kitoblar o'qirga yarata? Nindi janrlarni o'shata ekan? Hozir barысын да bilirmiz. Boshlayk. Ne qizg'anish, taushlar jetmәү sababli bir rezidentimiz bilan саубулашабыз. Әлеге җырны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабызык. Көп сырлар жайылғандар, не құтысында, тәрәзәңдә янады үзіліп күтсәмдә, әлі ятларға тияр болдың шушы қараңға мезгілләрдә. Яшьлек таушының матур традициясы бір резидентны каршы алу. Ә икенче матур традиция аның өчен таушлар юллау. Карыйк. Сөйі көпірінде ялғызым мен еске алам hər бір мезгілні. Қабатланмасалар hiç бір вақыт, сен өтірдің менім кеселеріне. Сен ерақта қалдың, ерақ язда, мен көрмәдім сені көзіме. Қышқа таба атлым кең урамнан, қарлар яуа яшьлек көзіме. Сен ерақта қалдың, ерақ язда, мен көрмәдім сені көзіме. Қышқа таба атлым кең урамнан, қарлар яуа яшьлек көзіме. Yazmış bergen en zor bölek edin, şın yürekten seni yarattım. Ayrılışın gazabından yadıp, jırım bilen könlüm yuvattım. Sen yürekte kaldın, yürek yazda, ben görmedim seni gözüme. Kışka taba atlım keng uramdan, qarlar yawa yaşlık gözüme. Sen yürekte kaldın, yürek yazda, ben görmedim seni gözüme. Kışka taba atlım keng uramdan, qarlar yawa yaşlık gözüme. Сүнді сиңа булган шашқын хисләр, сөюі біз көптен қатері. Барлық өпкәм яшым білән тама, ятып қаламың су көзілерді. Сен ерақта қалдың, ерақ язда, мен көрмәдім сені көзіме. Қышқа таба атлым кең урамнан, қарлар яуа яшьлек көзіме. Сен ерақта қалдың, ерақ язда, мен көрмәдім сені көзіме. Қышқа таба атлым кең урамнан,
Kışqa taba atlayım keng oramdan Qarlar yawa yaşlı gözüme Qarlar yawa yaşlı gözüme Венер Нургалиев романнарга эстенлек бирә. Ләкин соңгы елларда укырга вакыт җиткереп булмый. Эш бик күп дип җиткерде Венер. Мәхәббәт турында хисле әсәрләр ошатучы Венер шундый ук хисле җырлар да башкара. Шундыйларның берсен сезгә тәкъдим итәм. Buzlarında batıta iken durmuş Kelgensin iken bu jirge Yanıp yeşerge tırış Tuldırsa da, yandırsa da Durmuş bir tulmuş ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı ingelep gize Tuldırsa da, yandırsa da Durmuş bir tulmuş ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı ingelep gize Yaxşısında, yamanında Күрсәтә ул кай вакыт Кемнәрсен туйган икән Бу дөньяны яратып Туңдырса да, яндырса да Тормыш бит ул мөгъҗиза Вакыт кәен эзләп кеше Дөньяны иңләп йөзә Туңдырса да, яндырса да Тормыш бит ул мөгъҗиза Вакыт кәен эзләп кеше Дөньяны иңләп йөзә Kalsın işin, jirne bizeni kırak Kışlarda bit yollar yara, Uşarga biyik yırak Tuңdırsa da, yandırsa da Turmuş bit olmaz ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Tuңdırsa da, yandırsa da Turmuş bit olmaz ciza Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Vakit keyin izlep kişi Dünyanı inglep gize Dünyanı inglep gize Социаль опрослар нәтиҗәсендә ачыкланган. Күпләр китапларны кыйммәт булу сәбәпле укымый икән. Мондыйлар өчен миннән киңәш. Гаджетлардан, телефоннардан әсәр, шигырьләр укый аласыз. Беренчедән бушлай, икенчедән бер җиргә дә барасы булмаячак. Сез китаплар карый торыгыз, ә мин киләсе җырны тәкъдим итәм. Бөрілген қызыл бұғла Ярыларыңды ятлар аса Йөрек
yürekке yara bular. Varlığanım sin bilir, birliğanım sin bilir. Varlığanım uzağımdır, özüdüresin sin bilir. Birliğanım sin uzağımdır, özüdüresin sin bilir. Varlığanda aşarız, birliğinde aşarız. Varlığında birliğinde, birliğe matur yaşarız. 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 Birliğe matur yaşarız. Рузиля шулай китаплар укырга яратучылар рәтендә. Соңгы укыган китабы Диана Стайблның «Тетя исцеление». Мин шундый акыллы китаплар яратам дип сөйләде Рузиля. Бары синең белән бәйләнде. Син очраткан көннән минем тормыш әкият дөньясына
bəyləndə Xəyalımda yürkən sultanımsın Sen bitməyinə yazmış bu ləgə Tarmışımda nurğa kumgən üçün Üzülüp suyəm bəğrim minə sinə Xəyalımda yürkən sultanımsın Sen bitməyinə yazmış bu ləgə Tarmışımda nurğa kumgən üçün Üzülüp suyəm bəğrim minə sinə Üzülüp suyəm bəğrim minə sinə Чулпан Ахмаджанова Джейн Остин китапларын укырга ярата. Яраткан авторым шул, аның әсәрләрен рәхәтләнеп, берничә көн эчендә укыйм дип җиткерде Чулпан. Җырчы кыз китап укый башласа, тизрәк укып бетерергә тырыша икән. Кызыксынуыма түзеп булмый кайчак дип килде ул. Минем өчен чиксез зур шатлык Нурлы караш киңәш акыл сүзе Күңел өчен үзе бер сафлык Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Озын гомер сәламәтлек телим Ямле булсын һәр бер көннегез Күмелмәсен еллар авазына Чәчәк атсын тормыш гөлегез Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Гөрләп, яшик әле җырлап Урын түрдән күңел түрендә Әле дә ярай сез бар диеп һәр чак Кабатлыймын менә бүген дә Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Әтияни назын тыйып яшәү Бәхетемнең зурдан зурысы Йөрәгемдә сезнең өчен яши Хөрмәтемнең чиксез олысы Хөрмәтемнең чиксез олысы
Хыяллы егет дип җырлаучы Ленар Миңнемуллин өчен тавышлар юламый калмагыз. Клипы да бик матур, әҗере хакында әйтеп тә тормыйм. Карыйбыз һәм 1320 номерына тавыш 127 кодын юллыйбыз. Игътибар экраннарга. Көзге кебек тип-тигез юллардан текәр җибымда мин җилтерәм. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Миңа Миңнемуллин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Нурыч диеп дәшмә хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урыннарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда көчле генә халык, плакатлары тотып басканнар. Минем мескен Лада семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемнән. Башны аска идем уйлап торам, китәм инде диеп төшемнән. Хуҗам шул чак дәшеп алды мине, кулга затлы ачкыч тоттырды. Әнә тегәр җип синеке диеп, яхшы эшең өчен затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җипләре минем кулларда. Җипләре минем кулларда. Шигырь җыры белән хит-парадта катнашучы Раил Гизатуллин китаплар укырга ярата. Шулай ук аудио китаплар да тыңлый икән. Ләкин аның бер кимчелеге бар. Китапның сюжеты бик кызыклы булса, егет түзеп тормый соңгы битләрен укып, чишелешен белә. Ай-яй, Раил!
Илнур Мифтахов барысынан да хәйләкәррәк булып чыкты. Егет әсәрләр укымый, тыңлый. Ләкин китап ошамаса, егет аны укып та тыңлап та бетерми. Соңгы укыган китабым «Богатый папа, бедный папа». Башкаларга да киңәш итәм. Бик кызыклы китап диде ул. 3нче урынга лаек резидентыбыз. Карыйбыз. Булып килсәң, үзем сиңа гөлләр булырмын, тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашыклар йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашыклар йөрмә Чәчәк атармын, яшәү биргән бәхетем дип, сине атармын. Адашыклар йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашыклар йөрмә тормышыңа гомерлек ям булып тулармын. Адашыклар йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Адашыклар йөрмә әле, ерак җирләрдә иркәләнеп тиберәлимче, синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Синең җилләрдә. Яшь чагында интернет булмаганда Илдус Валиев китап укый торган була. Ә хәзер вакыты да җитми һәм кирәк мәгълүматны интернеттан гына табарга күнеккән. Ләкин шулай да Әнгам Атнабаевның шигырьләр китабын еш кулга алам дип сөйләде Илдус. Көмеш медаль иясе сезнең экраннарда. Башкышын алдыңмы? Алдым инде, алдым. Әненең банкаларын алдыңмы? Балам, уныттым. Тамырларыбыз авылдан, biz авылда үскәннәр. Матур тормыш бәхет дип, тик авылдан киткәннәр. Матур тормыш бәхет дип, тик авылдан киткәннәр. Китә
Китәбез дә кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесең, китеп кайтып китеп гомерләрне үтәбез. Китәбез дә кайтабыз да, кайтабыз да китәбез. Аллама син кешемесең, китеп кайтып китеп гомерләрне үтәбез. Әти әни туганнар дип üzülüp tura üzek. Janğa dava bulsun üçün, janğa dava bulsun üçün avul havası kirek. Janğa dava bulsun üçün, janğa dava bulsun üçün avul havası kirek. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib qaytib kitib gümürlərini üttəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib qaytib kitib gümürlərini üttəbiz. Qayda yürsək mi işləsək də, Küngül xaman avılıda. Hətta jırğada salabız, hətta jırğada salabız, Sağnığımız haqqında. Hətta jırğada salabız, hətta jırğada salabız, Sağnığımız haqqında. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib qaytib kitib gümürlərini üttəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib qaytib kitib gümürlərini üttəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib qaytib kitib gümürlərini üttəbiz. Gümürlərini üttəbiz. Kitəbiz də, qaytabız da, qaytabız da kitəbiz. Allah'ıma sin kişimizin, kitib qaytib kitib gümürlərini üttəbiz. Банкаларны кайтырыз ярамы? Киләсе резидентыбыз Рамиз Галиев китаплар укырга ярата. Поэма, шигырьләр миңа якынрак ди ул. Соңгы укый башлаган китабы исә Алсу Нәҗминең Узун тәлгәше. Бу шулай ук шигырьләр җыентыгы. Абсолют лидер бүгенге җиңүчебез. Yakta yıldızlar yırakka dәшә, barda yakında sina yanaşa. Хыял канаты үссәйің нәрдә, тормышка аша биек күкләрдә. Бәхетеңнән ең нурлансын, кишәр елгаң ерак юл алсын, сүзләреңнән шәрбәт таралсын, дошманнарың дос булып калсын. Йөрәгеңне тыңла хыялларда, шынлашсын якты уйларда. Язмышыңа бүген үзең хуҗа, барысы да синең кулларда. Күктән карасаң, барда бер учта, бу дөнья бу җир үзе тамаша. Изге хыяллар ашар тормышка, барсы да булыр. Күкләр булышса бәхетеңнән ең нурлансын, кишәр елгаң ерак юл алсын, сүзләреңнән шәрбәт таралсын, дошманнарың дус булып калсын. Йөрәгеңне тыңла хыялларда, шынлашсын якты уйларда. Язмышыңа бүген үзең хуҗа, барысы да синең кулларда.
Хыял канаты өрілсін көкке, үш хыялыңда бар биікlikке. Сөю ярату кел ғымірлікке, бізнің көңілге, дәртлі йөрәккә. Бәхетіңнән ең нұрлансын, кешер йылғаң йырақ йол алсын, сүзләріңнән шербәт таралсын, дошманларың дос болып қалсын. Йөрәгіңні тыңла хыялларда, шулашсын якты ойларда. Язмышыңа бүгін өзің қожа, барысы да сенің қолларда. Па-па-па-парам-парам, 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 парам-парам, па-па-па-парам-парам, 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 парам-парам. Hey! Бүгінгі тапшыруыбызны тамамлыйк. Китаплар да оқыдық, нинди жанрның яхшырак икәнен дә ачыкладык. Хәзер инде сау булашык. Мин Диана Тажетдинова, барыгызга да күңелле ялар телим. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.